Без идек, без 5 миллионнан артык идек. Бер тактага тезилдек, таң атканчы юк булдык. Соңгы җан исәп нәтиҗәләре дөнья мәшәкатенә менә шундый шомлы төсмерләр өсти. Тагын берничә дистә елдан балы келәтләргә, майлы абзарларга керерлек, өйдә әйрән кабарлык, кыйга төшеп су эчәрлек халык калыр микән дип, канга тоз салырдай сүзләрне куерта башладык. Хәер, сөйлик, сөйләшик, фикер алышыйк. Юкка гына халык шаулаган судан курыкма, шым судан курык дип әйтмәгән. Телләр дә җәмгыять кырында борчак орлыгы кебек вагая очсызлана барган сайын йөрәгебезне май басканчы, бурны шулай яхшы гына чиртеп сискәндерү артык булмады кебек. Без шулай яралганбыз ахры. Бер буын да ата-бабалар рәвешенчә яшәргә риза түгел. Әмма берәүләр мирас итеп калдырган байлыктан җәһәт кенә арынырга тырышса, икенчеләре исә көченнән килгәнче аны күз карасыдай саклап, авырлыкларны авызлыклап, хәтта эшләр куерып торган заманнарда да үз буразнасын сала килә. Казан шәһәрендә урнашкан бу гимназиянең туган телдә белем һәм милли тәрбия бирү өлкәсендәге эшчәнлегендә бик сизгер җаннар, әле üzülмәгән, киселмәгән, корымаган буыннар бәйләнешенең үтә дә нечкә кылларын тоярга мөмкиннәр. Кайчандыр халкыбызның аңына азма сафлык китергән, аны ваемсыз йокысыннан кубарган заманнарда мәркәзебезнең Совет районында бердән-бер татар мәктәбен үҗәтләнеп, карышып, гөзерләп сорап салдырганнарның шул исәптән аның нигезенә беренче казык каккан атаклы педагог җәмәгать эшлеклесе Гөлфәния Җәләлованың да тормышка ашкан бу хыяллары ни хикмәт, сыры монолит калыплар дәврендә дә әле үз бурыч максатларын аклап-яклап килергә көч таба. Барлык фәннәрне дә татар телендә укытабыз. Күбесенчә балаларга әйләнә-тирә дөньясы, математика, хезмәт, җыр фәннәре бик ошый. Төрлесе бар инде, бик яхшы татарча белә торган балалар бар, бар әзрәк читенсенеп тора торган балалар бар. Ләкин алар 4 ел дәвамында инде безнең белән аралашып, сөйләшеп, алар бик яхшы татарча сөйләшеп, югары сыйныфка җибәрәбез инде без аларны. Укучылар, biz үзебезнең әдәбият дәресен дәвам итәбез. Рәсәйнең киң колачлы яңа белемнәргә ашык һәм бик тә юмар дип без белгән мәгариф өлкәсенең мәктәпләрдә туган телләрне укытуга гына үги баладай сәгатьләр санын теләр-теләмәс бүлеп биргәндә, бу уку йорты 3 сәгатькә генә туенмыйча, уку планнарын кырып себереп булса да, һәр класста татар теленә өстәмә вакыт таба алган. Биредә әдәбиятны балалар атнасына 2 сәгать, телне дә шулай ук 2 сәгать укый. Иң мөһиме, кайбер сыйныфларда татар телен өйрәнү тирәнтен программага нигезләнеп, халкыбызның теленә, әдәбиятына, сәнгатенә, тарихына гомумән үз аңына тәэсир итәрдәй чаралар белән үрелеп бара. Бу безнең Крешин татар кызының милли киеме. Безнең укучыларыбыз гимназиядә шушы музей өчен үз кул эшләрен эшләп алып килделәр. Менә бу экспонат хакында аерым әйтәсем килә. Бу экспонатны балалар чын оригинал әйберләрне таба алмагач, алар өйрәнеп, махсус эзләнеп, кагаздан һәм краскадан, калайлардан ябыштырып үзләре ясадылар. Хәситә, алка һәм шылбыр юкасын. 10 сыйныфка кадәр алар белән татар телендә театрлар куйдык, җырлар өйрәндек, фольклор биюләр өйрәндек. Менә үзебезнең музеебызны булдырдык. Шушы татар мөхитендә 10 ел инде кайныйбыз. Минем балаларым хәзер татар телендә иркен сөйләшәләр, иркен җырлыйлар, үз фикерләрен әйтәләр һәм иҗат итә башладылар. Минем сыйныфымда шигырь язучы, хикәя язучы укучылар барлыкка килде. Бүгенге көндә милли гимназияларда нинди авырлык бар дигән сорауга мин булай дип җавап бирдем. Әйе, без конкурентлыкка сәләтле. Чөнки янәшәдә генә тагын 5 мәктәп булуына карамастан, бүгенге көндә 700дән артык балага белем һәм тәрбия бирәбез. Ләкин менә шушы гимназиядә эшләү дәврендә нәрсә әйтәсем килә? Бүгенге көндә татар телен камил дәрәҗәдә белүче балалар саны азая. Әлбәттә, менә шушы
үсешне булдырыр өчен без инде әлбәттә белем бирү һәм тәрбияне башлангыч сыйныфлардан башлыйбыз. Һәм менә нинди генә чара булмасын, алар барысы да татар телендә. Әни өчен сез башлангычта да менә барлык фәннәрне татарча укытырга булдыгыз һәм урта сыйныфларда да бит әле сезнең дәресләрегез бар. Ансыз булмый. Анысыз булмый. Менә безнең татар теле дәресләрен без бит тирәнтен өйрәнәбез. Әгәр дә без фәннәрне дә татар телендә бирмәсәк, мин телнең үсешен күрмим. Алар менә татар телен тирәнтен өйрәнү белән, фәннәрне дә татар телендә өйрәнү һәм инде чараларны да милли мөхит булдырып, татар телендә алып барганда гына без тиешле нәтиҗәгә ирешәбез. Һәм беләсезме, минем борчылганым шул. Гаиләдә татар телендә сөйләшмиләр. Менә ул бит инде бала күбрәк тел белгән сайын ул бала өчен зур үсеш. Бит әле шундый әйтем дә бар. Әгәр дә берәү чит телләрне өйрәнергә тели икән, ул иң беренче дәрәҗәдә үз туган телен, аның грамматикасын камил дәрәҗәдә белергә тиеш. Без еш кына Татарстандагы шундый татар мәктәпләрен үрнәк итеп күрсәтергә өйрәнгән. Карасыннар, белсеннәр, башкалардан ким түгел. Әмма халкыбызга милли тәрбия бирү өлкәсендәге бу эшебез кайчандыр безнең гадәти халәтебез иде. Мондый мәктәпләрнең саны ачыктан ачык әйткәндә Казанда гына түгел, Татарстанның үзендә дә кимеп бара. 2000 еллар башында 1144 татар мәктәбе эшләгәнен исәпкә алсак, соңгы 20 елда гына Татарстанда гына милли мәгарифебез 515 татар мәктәбенә кименде дип шаң суарга вакыт. Кикрикләребезне шиндерлек саннар, әмма без әле иллалла дип торабыз, тырышабыз, тырмашабыз. Бүген халык телендә татар булып йөртелгән 629 мәктәп арасында туган телдә фәннәрне укыту да санаулыларында гына калса да, бу уку йортларында әле юласына туры китереп, милли тәрбия, милли мөхит, татар телен тирәнтен өйрәнү саклана. Тирән тарихлы, борынгы дәүләтле, югары культуралы, Рәсәйдә иң укымышлы миллионлап исәпләнгән татар халкының һәр баласы кайда яшәүенә карамастан, бүген үз телен өйрәнеп, милли мөхиттә тәрбияләнеп үсәргә хокуклы. Моны избатлар өчен ерак йөрисе юк. Татар мәктәпләренең статусы Рәсәйдә кагылгысыз. Иң беренче чиратта Россия Федерациясенең конституциясе барлык халыкларның да туган телләрен саклау, аларны өйрәнү һәм үстерү өчен шартлар булдыру хокукын гарантияли. Россия Федерациясенең мәгариф турындагы законы да гражданнарның төп гомуми белемне аларның туган телләрендә алу хукукын шулай ук раслап килә. Бу закон нигезендә һәрбер мәгариф учреждениесе кирәкле күләмдә класслар, группаларны ачарга һәм укыту өчен шартлар тудырырга тиеш. Были изменения внесены в 2018-2020 году, и была добавлена статья 4, статья 14, пункт 4. О чем там она говорит? Она дает такое право гражданам Российской Федерации выбор языка. Соответственно, они могут обращаться как за получением дошкольного, начального, основного образования, так и изучения татарского языка, в том числе и в других регионах Российской Федерации. И в этой статье сказано о том, что, во-первых, обязательно нужно волеизъявление родителей, несовершеннолетнего или законных представителей. Если есть такое обращение, например, когда поступают в школу, либо он переводится из другой школы в другую, то, соответственно, родители могут сделать такое заявление, что они хотели бы, чтобы их ребенок либо изучал татарский язык, либо получал образование на татарском языке. Бүгінгі күндә мәктәпләрдә татар телен укытуга кануни мөмкинлекләр бар. Ул Россиянең мәгариф законында беркетелгән. Беренче чиратта туган телләр укытуны федераль дәүләт стандартлары, билим бирүнең федераль дәүләт стандартларында каралган, һәм анда туган телләр мәҗбүри предмет булып кертелә. Укыту планының мәҗбүри өлешендә. Әлбәттә, бу туган телләрнең нинди икәнен ата-аналар үзләре сайлыйлар. Мәсәлән, татарлар да, чуашлар да, марилар да туган телләр итеп укырга рус телен сайларга мөмкинлекләре бар. Һәр ялтыраганның алтын түгеллегенә дә, йомшак җәеп, каты утыртучыларга да без инде күптәннән күнеккән. Илебез халыкларының бу гражданлык хокукларын канәгатьләндерер өчен иң башта ике шартның үтәлүе мөһим.
Шуларның берсе ата-аналарның ризалыгы. Бүген алар үз балаларына туган телләрен гариза язып сайлый. Һәм шулай уйланып сайланып торган вакытта, хәтта башка халык телендә бер дә кыенсынмыйча ни хикмәт үз иткән очраклары да күренгәли. Бу бигрәк тә Татарстаннан читтә яшәгән татарларга хас. Кая инде безгә каткан тезгә, әллә хокукларын белмиләр, әллә белмәмешкә салышалар, әллә кемнеңдер кубызына биергә җайланганнар. Әллә инде өметләрен сыйгайтучылары да аяк чалып тора. Әмма бу эшнең үз җае, үз калыбы бар бит. Мыйка чорный торыгыз. Башка төбәкләрдә яшәгән ата-аналар үз балаларына туган телен өйрәтергә телиләр икән, мәктәп җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Мәктәпнең мөмкинлекләрен ачыклау, барлау максатыннан район мәгариф идарәсенә гариза языла. Андагы белгечләр бу сорау белән үз чиратында төбәк мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать итәләр. Әгәр дә төбәкнең бу эшне башлап җибәрергә, татар классларын ачтырырга үз көченнән генә килмәсә, һәм бу бик тә гадәти күренеш, Татарстан мәгариф министрлыгы бу эшкә җиңсызганып кушыла. Мәктәпне татар дәреслекләре, уку әсбаплары, әдәби китаплар белән тәэмин итәргә әзербез. Укыткына, теләге барның кирәге бар. Төп безнең ул шарт, әлбәттә, ул ата-ананың гаризасы. Гариза язылганнан соң без төркем яисә сыйныф булдырабыз һәм шушы төркемнәрдә, сыйныфларда татар телен мәсәлән укыту мәсьәләсен оештырырга тиеш. Һәм инде менә сез әйткән төшенчә, уку йортының мөмкинлекләре дигәндә, әлбәттә, ул беренчедән нәрсәдән тора? Без кем тарафыннан укытабыз балаларны? Бу югары квалификациялы укытучы турында сүз бара, ягъни туган тел укытучысы, һәм без ул балаларны нәрсә белән укытабыз? Бу дәреслек мәсьәләсе. Менә шушы ике шарт, шушы төп безнең ал шартның дәвамы булып тора. Ел сайын чит төбәкләрдә урнашкан татар телен укыткан мәктәпләрне Татарстан үз хисабыннан 17 меңнән артык дәреслек белән тәэмин итә. Бүген илебезнең 28 төбәгендә нибары 1081 мәктәбендә генә бу бит 3 миллионнан артык халыкка дигән сүз. Татар теле һәм әдәбияты фәне бар. Димәк, бу фән рәсми рәвештә мәктәпнең уку-укыту планына кертелгән. Әмма караңгылыктан, наданлыктан арыныр өчен белем шәмен кабызучылары да кирәк бит әле. Татар тел укытучылары бүгенге көндә Татарстанда гына әзерләнә. Калган бер җирдә дә татар тел укытучылары әзерләнми. Алар 90-нчы елдан соң туктадылар. Анда кадәр алар бик күп Россия регионнарында әзерләнәләр иде. Шул исәптән Мәскәүдә дә, аннан соң Башкортстанда да, башка регионнарда да, Төмәндә дә, Сибирдә дә һәм башка җирләрдә. Бүгенге көндә кызганычка каршы алар Татарстанда гына әзерләнә. Иң кызганычы бүгенге көндә балалар бакчаларына тәрбиячеләр әзерләнми. Мәсәлән, гел татарлар яшәгән регионнарда да балалар бакчалары рус телендә эшли, чөнки 90-нчы елларда балалар бакча өчен татар телен белгән тәрбиячеләр әзерләнми башлады. Бу безнең төп проблема. Законда мөмкинлекләр бар. Бик авыр эшме бу? Менә яңадан кафедралар ачтыру. Юк, авыр эш түгел. Ул авыр эш түгел, берни дә авыр эш түгел. Ул бит татар теле генә түгел. Монда татар телен белүче педагоглар турында сүз бара. Ике телле, билингваль педагоглар турында. Мәсәлән, татар-инглиз теле укытучысы хәзерләп була. Рус теле, татар теле элекке совет чорында кебек рус теле, татар теле белгечләре. Ата-аналар теләмәгәндә ул рус теле укыта, теләгәндә татар теле укыта. Андый белгечләр хәзерләүне бу безнең төп бурыч дип саныйм. Әгәр без укытучыларсыз калсак, без халык буларак үләчәкбез. Төбәкләрдән, андагы региональ министрлыклардан килә шулай гариза. Һәм шушы гариза нигезендә без менә шу квалификация күтәрү һәм кадрларны әзерләү буенча эшчәнлекне алып барабыз. Димәк, аларның менә үзенең квоталары бар. Алар мәсәлән мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать иттеләр. Безнең төбәктә мәсәлән 2-3 укытучыны әзерләргә кирәк. Без аны ул гаризаны алабыз да гомуми исемлек төзеп укыту эшен башлап җибәрәбез. Кем хисабына әзерләнә? Бөтен бу безнең барлык укытучыларны без Татарстан бюджет хисабына әзерләйбез. Бүген Рәсәй мәгарифендә татар теленең торышына карасаң, ак дияргә дә белмәссең, кара дияргә дә уңайсыз.
Татар кешесе кирәкле җиргә юл салып маташканда, үз туган теле өчен каш бөртеген дә селкетми. Һәм иң аянышы, халыкның үз ваемсызлыгыннан уңайсызлануының әсәре дә юк. 10 ел дәврендә 1 миллион татар туган телен онытсын әле. Кемдер татар телендә имтихан булмауына, югары уку йортының юклыгына сылтарга мөмкин, кемгәдер телнең статусы, дәрәҗәсе, шалкан бәясе, дөнья хикмәтләрен аңлау авыр. Бу төзәлмәс яраларны кайчанда булса ямаштырып булыр микән? Үзеңнең көчсезлегеңне тыю иң читен мәсьәлә бит. Вот простой рецепт. Если вы хотите создать, вы напрямую куда обращаетесь? Во-первых, обращаются они, сначала заявление подают в свою школу, где их ребенок обучается. Если там игнорируют? Сами граждане, если каким-то образом их права не реализуются, они могут обратиться и в Конгресс татар, который всегда активно принимает участие для того, чтобы оказать эту помощь. Они могут обратиться в прокуратуру своего региона, они могут обратиться в Министерство образования у себя в регионе. То есть выходов много? Выходов много. Надо просто быть, наверное, более активным и добиваться, а возможности на сегодняшний день есть. Для своих же детей? Да, для своих же детей. Аны үтә өчен, умре жагатын тормышка ашыру өчен әлбәттә көч куярга кирәк була. Бында ата-аналарга юридик ярдәм дә кирәк була. Башка төрле ярдәмнәр дә кирәк була, консультациядә бу кануннарны аларга җиткерергә дә кирәк, чөнки күп ата-ана алар белән таныш түгел. Безнең менә иҗтимагый оешмалар, димәк, алар бүгенге көндә үз карашларын мәгариф системасына да түбәргә тиешләр. Теге мәдәнияткә генә түгел, мәгариф системасына шулаймы? Иң беренче чиратта мәгариф системасына, чөнки мәдәният ул мәгариф системасына караганда икенчел. Әгәр мәгариф системасы булмаса, мәдәният ул үзеннән үзе үлә. Шуңа күрә, чөнки татарча уку яза белүче, аннан соң сөйләшә белүче кешеләр калмый. Татар мәдәнияте ул тел белән билгеләнә. Минемчә, бу яңа буын ата-аналарның милли үзаңның дәрәҗәсенең шундый бәлки түбән булуы белән бәйледер. Чөнки менә соңгы дистә ата-аналарның менә туган телгә карата кыйммәт ориентирлары бераз үзгәрде. Алар башка юнәлешләрне карарга тырыштылар. Аңа чаклы булган буында ул сорау тумады. Ул безнең теге априори буларак бара иде. Туган тел ул безгә бирелгән байлык, һәм без аны мөмкин кадәр сакларга тиешбез. Ул безнең аңыбызда утыра иде. Ата-аналар менә шулай кырт кына шушы үз позицияларын балалар белән килештермичә сойлавы, минемчә, ул безнең киләчәктә балаларыбызның мөмкинлекләрен чикли. Бәлки шушы балалар арасында киләчәктә талантлы туган тел укытучылары булырга тиеш булгандыр. Без бүгенге көндә аларны менә шушы мөмкинлектән тартып алабыз дигәндәй. Яки шагыйрьләр, язучылар, алар бит драматурглар, шулай ук сәнгать өлкәсенә килгәндә, киләчәктә бәлки анда танылган җырчылардыр. Менә бу мәсьәләдә без кистереп куябыз. Ул бит киләчәгебез безнең. Татарча һәм башка телне ничек җиңелрәк өйрәнергә дип сораучылар булса, вот иң туры шундый җавабым, әлбәттә, янып өйрәнергә теләк булсын беренче чиратта. Дөньяны күбрәк танып белгән сайын аның нинди мөгъҗизаларга бай булуын аңлый башлыйсың. Туган телебез бездән җан, кадер, хөрмәт сораганда, кемгәдер туган телебезнең бу гаҗизлеген, кирәклеген, мөһимлеген исбатлап та торасы юк. Татар теле, татар халкы минем өчен яңа мохит, яңа среда, мәсәлән, яңа дөнья. Яңа дөнья, яңа дөньясына килгәч, син бу кешеләргә, татарларга хөрмәт күрсәтергә тиешсең бит. И телне өйрәнү минем өчен әлбәттә бу хөрмәт билгесе кебек. Татар теле бу ресурслар теле. Беләсезме, вот мин телче буларак сезгә аңлата алам, татарча белгән кешеләр менә ярым ел эчендә төрек телен өйрәнә алалар. Урта Азия халыкларын телләрен шулай да кыска вакыт эчендә өйрәнә алалар. Бу беренче адым, беренче дәрәҗә, икенче дәрәҗә бу япон теле мәсәлән.
Алексей Арзамасов хәтта безнең як кешесе дә түгел. Түбән Новгородта туып үскән, үзендә удмурт тамырларын тапкач, фин-угор һәм төрки телләрен тирәнтен өйрәнә башлый. Дөньяның иң камил 14 тел арасында аһәңе белән португал теленә тиң, ә төзелеше ягыннан япон теленә якын булган татар теленең яңгырашын ишеткәч, ул бу телгә бар күңеле белән мөкиббән китеп, аны өйрәнер өчен бар булмышын, усталыгын, теләген, аңын, ихтиярын җигә. Сез нәрсә дип әйтер идегез, менә татар ата-аналарына үз балаларына телен өйрәтергә теләмәгән менә ата-аналар. Минем өчен беләсезме, бик зур табышмак. Үткән елда безнең Париждан Сорбонна профессоры Эва Тулус кунакта иде. Шундый бик сирәк кунак хәзер. И Эва Тулус ул безгә шундый шатлыклы хәбәр китерде. Быел Парижда, Сорбоннада татар һәм удмурт телләре буенча курслар ачылачак дип. Беләсезме, Парижда татарча, татар телен өйрәнергә кешеләр шактый. И мин шуна бик сокланам, безнең гаҗәпләнәм, Казанда татар балалары туган телне белмичә үсәләр. Үткән елда мин шундый эксперимент ясадым. Мин Татарстан Республикасының үзем өчен ачам. И шундый кичкенә сәфәрләр кылдым мин. Тукай Арча якларына барганым бар, Буа якларына барганым бар, Сарман якларына барганым бар. Җай балалар бик күп, мен эскимәгә утырып, балаларны нинди телдә, кайсы телдә сөйләшкәнен тыңлап штеп утырдым. И Казганычка каршы Чиста татар районнарында балаларның күпчелеге урысча сөйләштеләр. Минем өчен шундый борчый торган ачыш булып чыкты. Чөнки Арча каласы бу Тукай чынлапта, Тукай бөек, Тукайның туган туфрагы ягы, а балалар ничек тә туган, Тукай телен белмичә сөйләшәләр. Татарча сөйләшү өчен әлбәттә ниндидер көч куярга кирәк. Ихтияр көче буларга кирәк. Ихтияҗ буларга кирәк, а булмаса безгә урысча сөйләшергә җиңелрәк инде. Бу халатны үзгәртер өчен әлбәттә үзен белән эшләргә кирәк. Татар кайда гына яшәмәсен, әле безнең зирәк аксакалларыбыз бар, өметле ул-кызларыбыз үсә. Әле халыкның иманын, хәтерен замана җилләре кубарып атмаган. Татарның асылына кайту юлы бормалы, сикәлтәле булыр. Әмма аның үз табигатен сагыну халәте, юксыну авазы, бу юлларны кишәрлек кеше, аның хәер дугасы әле бар. Кузгатмакчы булсаң халык күңелен, тибрәтмәкче булсаң иң нечкә кылларын, көйләү тиеш әйбәт ашы хәсрәт көен. Кирәк түгел, мәгънәсе юк, көлке уен. Безнең гомер уен түгел, бәйрәм түгел, һич кайгысыз әдәм түгел дип кайчандыр язып калдырган биек Тукайыбыз. Һәм аның бу сүзләре бүгенге заманда рас килде. Милли мәгариф өлкәсендәге эше безнең очы-кырые юк. Киләчәк буны тәрбияләү ул кузна эше түгел. Ул барыбыздан да белем бирү һәм тәҗрибәдән тыш ниндидер яңа ысуллар, яңа юллар эзләү безне, яңадан яңа офыкларга үрелү безне, илһам бирерлек чыганакларга омтылу безне, сүзебезне яңгырабрак, үтемлерәк, ачыграк әйтү безне таләп итә. Һәм бу безнең буның мәңгелеккә керткән өлеше булачак.